Hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Dünya studiyasında bugün konak бар. Konağımız bir küplerimizin yaratkan jerçisi Татарстанның халық артисті Резида Шарафиева. Hayırlı gün Резида. Hayırlı gün Gülnaz. Резида, менә biz синең белән Dünya студиясында беренче тапкыр очрашабыз дип әйтсәк тә дөрес булыр. Хәзер безнең яңартылган матур студияда, яңа ел башында, әле студиябызның иң беренче кунагы син. Инде 18-нче елга нокта куеп, 19-нчы елга аяк бастык. Менә нинди уй-хыяллар белән кирдең 19-нчы елга? Bizning endi ул җырчы кешенең уй хыялы шул бер инде ул безнең. Безнең яңа җырлар, үз өстендә эшләү бит инде һәрхәлдә. Яңа җырлар, матур шигырьләр, яңа программа, яңа киемнәр, гомумән эш кайный Гөлназ. Шулай инде әле бит январ айы, яңа ел синең туган көн белән, Зөләйханың туган көне белән дә бәйле. Ул бер мәшәкатьләре белән, яңа еллар белән бергә гөрләп узып бара инде, шулай бит. Ашау инде, ашау өстәлдән киткән юк ерак. Менә ашау димәктән Резида, менә һәрбер артистның теләге, артистның дип әйтмәсем, һәрбер хатын-кызның матур гәүдә кыяфәтендә булу бит инде, гәүдәне саклау, тазармаска, фигура матур булырга тиеш дибез. Менә син фигураны саклау өчен нәрсәләр эшлисең? Син диета тотасыңмы? Менә Гөлназ, инде ул элегрәк диетада сакламыйдыр идек. Хәзер дә әллә ни диета саклау юк инде. Шуңа да карамастан, әзрәк авызыңны тыйсаң, әзрәк ашасаң ярый. Начар түгел. Түгел. Менә син үзең бит инде ризыкны пешерергә яратасың. Тәмле пешерәсең, камыр ризыкларда пешерәсең. Ул вакытта үзең нишлисең? Мин ашамыйм. Калганнар ашыйсың, карап торасыңмы? Кыймак, зур кыймак дип әйтим инде. Пешергән очракта да мин берсен, иң беренчесен ашап карарга мөмкин, ә башкасын мин ашамыйм. Түзеп торасың. Түзеп карасың. Су ичәм. Менә сиңа дим дә, су ичәм. Инде ансы да бар. Матур булып күренәсең килә, үз-үзеңә сәхнә кешесе инде ул теге гомер буе ябык булган төштә мин инде хәзер кисәк кенә тазарып хур була алмыйм бит инде. Шуңа күрә мин инде ничектер һаман шул килеш торасы килү. Аннан сәхнәдән ябык кеше, сылу кеше матуррак та күренә бит әле. Аңа нинди күлмәк кисә дә килешә. Шуңа күрә инде бик түзәргә, инде чыдарга, нәрсә эшләргә. Күлмәкләр дигәннән син бит инде кайчандыр үз күлмәкләрен үзең теккән кеше бит. Үзен формалаштырган, үзен дизайн ясаган кеше. Менә бүгенге көндә син үзең тегәсеңме киемнәрне, яисә тегүчеләргә фантазия калдырасыңмы? Мин менә бүгенге көндә тегүчеләргә таянып эшлим. Инде фасоны дип әйтим, инде күлмәк фасоннарына килгәндә, инде үземдә бик уйлаштырып, бик караштырып гел зур хезмәт инде ул минем өчен. Чөнки изләнергә кирәк, карарга кирәк, кай нәрсә ошамый башлый. Шуңа күрә бик таләпчән инде бу. Менә мин әле яңа, менә шушы арада гына үземә бер тегүче таптым. Яңа. Ул нәрсә эшләп чыгар, менә күлмәкләр тектерергә бирдек, нәрсә эшләп чыгар. Шуңа мин бик сөенеп торам инде. Яңа җыр кебек, яңа күлмәк көтәм. Резида, менә әйтәләр инде хәзер, менә шундый милли концерт була диләр. Менә ул милли концерт дип әйткәндә син нәрсәне күз алдыңда тотасың? Киемнеме, җырнымы? Җыр инде бөтен җирдә миллидер инде ул. Мин киемне күз алдында тотам, чөнки милли булгач инде үзебезнең татарга гына хас күлмәк фасоннары, бизәкләре татар үзебез өчен генә хас. Шуңа күрә андый күлмәкләремдә бар, Аллага шөкер. Аның өстендә дә эшлибез. Бар инде, бар матур. Күлмәкләр. Соңгы вакытта әлбәттә артистның күлмәк белән генә эш бетми, репертуарда булырга тиеш. Халык яратыган җырлар да булырга тиеш. Шулай. Кайсы композиторлар соңгы вакытта, кайсы шагыйрьләр белән элемтәләр аның?